Һәрбер хак мөселман Аллаһы Тәгаләнең изге китабы булган Коръәни Кәримне уку һәм яттан өйрәнүне дәрәҗә саный. Бүген мәчет мәдрәсәләрдә бу изге эшкә өйрәтү өчен тулы мөмкинлекләр бар. Кайбер балалар Коръәнне өйдә әти-әниләре ярдәмендә өйрәнә. Мин Яршалыдан кайттым, әби белән бабай янына, Мәллә Тамак авылына. Ничә сүрә беләсең инде ятта? 6 сүрә беләм һәм 1 салават. Халкыбызны дингә үндеү эшләрен алып барабыз инде. Мәктәпләрдә инде сирәк кенә мәктәпләрдә булгалыйбыз инде. Әкренләп кенә тартылалар. Аллаһ бирсә кайм инде ул инде дәвамлы булыр. Балаларны каникулда чакырдык. Кыш каникулларда йөри башладылар. 9 бала булды. Анда инде күбрәк кызлар килде. Тырышып йөриләр, балалар бик нитәләр, тартылалар. Илемтә авылындагы Әскат мәчетендә узган Коръән бәйгесендә 10 конкурсант катнашты. Алар нигездә район мәхәлләләреннән килгән иде. Балаларның тәҗвид кагыйдәләренә туры китереп, матур мәкам белән Коръән укуы күңелләрне кузгатты. Хәреф һәм авазларның хөкемнәрен биреп укырга тырышты алар. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. Bizning endi 3-nji yil o'tә bu Qur'on bәйгесе. Bu yil azrak яңарчак ясадык. Җәмигъ балалар өчен аерым, авыл балалар өчен аерым. Ләкин шуңа карамасын, авыл балалары бик әйбәт укыйлар. Әйбәт әзерләнгәннәр. Монда Аллаһның рәхмәте ясасын хәзрәтләргә, әти-әниләр, кем өйрәтә. Жюри членнары Яршаллыдан Михайловка авылында яшәүче әби бабасына кунакка кайткан Ислам Гайнетдиновны беренче урынга лаек дип тапты. Икенче урында Татшуран авылыннан Халид Төхбәгалиев, өченчедә Иске Карамалыдан Илһам Гәрәев һәм Михайловкадан Раил Султанов. Шалдан кунакка кайтканнар инде. Бик тәртипле балалар, алхамдулиллах. Сеңлесе дә менә байыдарында. Мәчеткә йөриләр. Хәзрәт качакта өйләренә дә килә. Коръән хафиз булган насыйп итсен. Кәүсәр мәчетендә аны Коръән ятлыйм. Минем укытучым Илгизәл хәзрәт. Ничә сүрә беләсең инде? Мин 40 сүрә беләм. Хазрат нам звонит, когда будет учеба, а иногда отменивает, и мы там учим. Там некоторым он задает на каникулы учить 3 страницы, либо 1 суру. А мне доучивать суру, а моему брату учить полстраницы. Якшәмбе көнне шундый ук бәйге Мөслимдәге Җәмигъ мәчетендә дә узды. Анда 22 бала 4 номинациядә көч сынашты. Коръән бәйгесендә җиңүчеләргә сертификатлар, барлык катнашучыларга район мөхтәсибәтенең мактау кәгазе һәм бүләкләр тапшырылды. Менә шушы балаларыбызга кайсылар инде әле кичкенә вакытта инде Аллаһның рәхмәте белән аларның зиһеннәре дә яхшы, истә калдырулары да бик яхшы Аллаһның рәхмәте белән инде әлбәттә ки яхшы һәм хәерле аларны кичкенә вакыттан ук Коръәннең нуры белән, Коръәннең моңы белән үстерсәк, үзенә күрә тәрбиягә дә, үзенә күрә киләчәк тормышта менә шу Коръән белән яшәүгә дә зур максатларга ирешергә дә зур сәбәп булып тора. Коръәни Кәримне балачактан өйрәнүгә күңелен салган бу балалар арасында киләчәктә дини уку йортларына керүчеләр, ислам динен тирәнтен өйрәнеп, җирлегебезгә имамнар, мөгаллимнәр булып кайтучылар да булыр иншаллаһ. Әлфинур Ногманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.